بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم مخبت ياس بولغان الله اسمي بلان بو تنار بو ارتالار ترمش سخنا بزغا مقدس كش بولب كرسن دا اصل مقصد بز الله دان алып халқыбызның ғазиз уллары һәм қызларына ирешсен деп дуғалар қылмақтабыз. Иғтибарыгызға бүтін дөнья татарлары конгресының Башқұртстан вәкиллеге һәм Башқұртстан татарлары милли мәдәни автономиясының бүйек ислам тәғлиматенә багышланған дини иҗтимағи программасының нәүбәттәге шығарылышын башлыйбыз. Никадәр шатлық Никадәр куаныштыр ки безгә җәмәгать 9 май без аны җиңү өстенлектер зафер фазилаттер дип каршылыйбыз. Милләтебез кешелек тарихының иң борынгы, иң шәрәфле милләтләреннәндер. Безнең тарихыбызда мәдәният, гылым, мәгърифәт үрнәкләре белән бизәлгән бабаларыбызның шанлы һәм тарихы белән тулыдыр. Халкыбызның мәшһүр шагыйры Ринат Харис бәян иткәнчә, җирнең кагылган саен кубыла, кыйла ярчыгы катламлары арасыннан татар чыга, татар чыга. Бу кабаттанмас каһарманлыкларның шишмәсе ул иманга ия булуыбыздандыр. Ватансыз милләт башкаларга буйсанып яшәр. Милләтсез ватан шугачак, таркалачак. Динсез бер милләт һич шиксез рухсыз калачак. Шуның өчен дә безнең тарихыбыз шукмау, таркалмау, изелмау без өчен аның гайрәтле көрәш сахифәләре белән тулыдыр. Нәкъ шагыйр язганча туфрагына алтын шешсәләр дә җитми безнең туган илләргә. Туфрагы өчен үлсәң дә лаек ул ватандыр. Шушы нәсихәтләрне килер буыннарыбыз, алтын нәселләребезгә ирештерү безнең һәм дини, һәм милли бурычыбыздыр. Хәбәрегез булсын ки, динебездә өч әһәмияткә лаек өч тамчы бардыр. Шуларның берсе ул хәләл ризык, дөнья малын казангандагы маңгаебыздан тамган тир тамчысыдыр. Икенчесе ватан, милләт, дин һәм исламият өчен халак булганнарның, шаһитларның кан тамчысыдыр. Һәм өченчесе Аллаһ каршында кылган гынахларыбыз өчен гафу үтенгәндәге күз яшьләребезнең тамчысыдыр. Бүген сезләргә 9 май җиңү көне уңаеннан Уфа баш калабызның мәгънәфи һавасыннан сезгә программабызны тәкъдим итәбез. Гази Заһитов нинди хикмәтле бер исем. Динебез исламда сугышка барып, җиңеп, туган җиренә, ватанына әйләнеп кайтучыларны гази диләр. Каһарман Гази Заһитов. Ул халкыбызның гайрәтле улы. Ул Башкортстан җәмһүрияте Мишкә районында дөньяга аваз ярган егеттер. Халкыбызга, олуг ватаныбызга җиңү көнен бүләк иткән, халкыбызны аның данын, аның каһарманлыгын айлардан йолдызларга күтәрүче Гази Заһитов Рейхстаг гөмбәзенә байрак теркәде. Димәк, нәкъ сөекле пәйгамбәребез нәсихәт иткәнчә, хакның хак булганын теләсәгез, хак булмаган юк булсын, диде. Күрәсез, бүген 9 май көнендә Уфа баш калабызның каһарманнар аллеясында Гази Заһитовка
хайкәл ашылды. Бу хайкәлнең ачышында республикабызның хөкүмәт башлыгы Ради Фәрит улы Хабиров Гали җанәпләре үзе түрдә иде. Шу байрагының юл башында Брест Германның ханлы яшле таңы Ким хур түгел, ким зур булып анда Татар ханы, ақты татар ханы Біз ханытымық, ғази заги тулын Ол рекстакка байрақ алып мінді Кек юғалды, оның дан исімі Жиңу кәрі бүгін, жиңу кәрі Ғази Сагит улын, ол рекстакка байрақ алып мінді. Бет юғалды, аның дан исімі, жиңу кәрі бүгін, жиңу кәрі. Жиңу кәрі бүгін, жиңу кәрі, ұнатылған көпме батырлар. Еске алық бүгін барысында, барысында. Барысында Юкса мәңге рәнжіп ятырлар Юкса мәңге рәнжіп ятырлар Пусть память о наших героях живет вечно. Мы о них будем помнить. Эй, газиз милләт, қарағыз, күрегіз. Күзләрегіз хақиқатны күрер, құлақларығыз хакыйкатның авызын ишетсен. Бүген монда зур байрам Уфада тагы нәрсә белән Гази Загитовка хайкәл ачылды. Чөнки Уфа өчен, Башкортстан өчен, безнең халкыбыз, татарлар өчен ул зур вакыйга. Уфаның Җиңү паркында Ради Фаритович бүген бөтен халык алдында шундый безнең батырга хайкәл ачты. Ул тарихта калган эш. Чөнки Үткән вакытта да без аның бәясен биреп бетермәгән идек. Менә бүгенге көн шул нине яба ул. Безнең халкыбыз горурлана Уфада шундый матур хайкәл ачылган. Берлиндагы рейхстагка беренчеләрдән булып кызыл байракны кадаган Гази Загитов якташыбыз, милләттәшебезгә бик мәхәббәт хайкәл ачылды. Инде бер ничә ел элек аның туган җирендә Мишкә төбәгенең район үзәгендә шулай ук һәйкәл ачылган иде. Һәм инде шушы хезмәтләрне аның авылдашлары, аның туганнары озак еллар аның мирасын саклап, исемен саклап килделәр. Һәм инде менә дистәләр еллар узгач, үзебезнең башкалабызда да Гази Загитовка һәйкәл ачылды. Һәм инде 2 ел элек кенә Уфаның 65-нче татар гимназиясы да Гази Загитов исеменә лаек булды. Горурланып аның исемен йөртәбез. Балаларыбызны да, укучыларыбызны да аның эшләгән эшләренә кызанып тәрбиялибез. Безнең үзебезнең кешебез дип әйтәбез инде Гази Загитов. Менә безне республикабызны шундый зур дәрәҗәгә күтәрде. Аңарга бу тантаналы памятникны ачу ул республика өчен генә түгел, ә бөтен дөнья Россия өчен дә зур событие дип әйтәсем килә инде. Ашбу хайкәл, ашбу шахана әсәр, скульптор Артем Зелениннең күңел шарифенә багылы. Мы в нашей повседневной жизни часто проходим мимо таких слов, как подвиг, патриотизм, не придаем им значения. Ну, начав читать, когда поговорил с заказчиками, услышал их просьбу создать монумент Гази Кызыкхановичу Загитову, начал изучать все глубже, серьезнее, внимательнее. Постепенно стало приходить понимание того, что его
поступок, его свершение является действительно подвигом. Потому что то, что он сделал, штурмуя Рейхстаг, будучи простреленным насквозь, он не ушел с линии боевого контакта. Он продолжил штурм Рейхстага, взобрался на крышу. Причем, как пишут исторические, ну, как в документах исторических сказано, по цепям забрался, не по лестнице зашел. Плюс еще сквозь бой, и потом еще всю ночь охранял здание от штурмующих немцев, которые хотели сорвать этот флаг, это знамя, понимая, что ты должен сделать монумент, хотя бы хоть чуть-чуть отдавшись этому делу, так как он отдавался победе над врагом. Вот его подвиг и вдохновлял меня. И не было уже внутри никакого шанса где-то дать слабину, схалтурить, как-то наполовину что-то сделать. Если они так за нас воевали, то как же мы можем в полсилы работать? Работа над монументом Гази Казыхановичу Загитову сплотила людей. Не было ни одного человека, который отнесся бы равнодушно. И все прошло, ну, скажем так, если это слово уместно, гладко. На удивление быстро и хорошо все сделано. Я думаю, что это небеса нам помогли. Был тантаналы шарада Уфа шахарында яшавши Гази Загитовның нәсел нәсәпләреннән булган туганнары да катнаштылар. Бу җирмәтә нәрсә әйтергә була? Безнең республика башлыгына, баш нефтегә физика приборларының хезмәткәрләренә, аның җитәкчеләренә, бу һәйкәлне эшләгән өчен, эшләгән кешеләренә, барысына да барысына зур рәхмәт. Безгә шундый, менә бүгенге көндә шундый зур бүләк, зур шатлык бүләк иткәннәр өчен. Я очень рада. Столько лет ничего не... Но мы между собой-то знали, что он герой. Они чествовали, а сейчас вот чествуют. Так приятно. Спасибо всем, кто это затеял, потому что очень приятно. А вообще, Гази Загитов, мне свекровь рассказывала, его жена, что был очень спокойный, уравновешенный человек. Вот такие дела. Я говорю, что войну прошел, а домой вернулся и погиб. Вот так вот. Такие были времена. В 53-м году он умер. Мин Галякбаров Данир Нуриман улы. Мишка районы Бойбак овылынан. Бүгін 9 май күні, День Победы күнінде Гази Казыханович Загитовка памятник аштылар. Гази Казыханович Загитов минем дяди. Шушы күні біз шотланып, біне келдік, аны памятнігін ашырға. Міне біздің қорттай. Қорттайының бүгін шондай Бүйік Ватан соғышынан есен қойтып, бізге гүмір берген біздің әтейінеге деген кебек. Біз шатпыз, барыңызда берем білен. Барсына да зор рахмет енді шылай қадірлеген үшін. Әнә шулай, Гази Загитовның хайкәленә шәшәкләр куйылды. Анда бөйекләребездән булган, инде үзенең 100 яшын тутырушы, ихлас мәхәлләбезнең дә асас корылышына хәйр фатихасын бирүче, еллар дәвамында юлыбызны яктыртучы Асхат абзыебыз Мингазетдинов да бар иде. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга Асхат абзыебыз Мингазетдиновның 100 йыллығына бағышланған сюжетіні көрсетеміз. Оны әзірлеушілер Гүлшат Сафина һәм Рузель Имамов. Сюжетіміз қоғарманы Әсхат Мингазетдиновның әтесі Ғалиаскар Мингажи ұлы бүгілмәдә икмәк пішіру цехында эшли. Әнисе Ғалия Ғадракип қызы 5 бала тәрбиәли. Бабасы Минхаҗетдин Миңнегалиев 20-нче гасыр башында Мәккә һәм Мәдинәгә хаҗ кыла, язу һәм тәрҗемәләр белән шөгыльләнә. Ил буенча барган масса күләм репрессиялар бу гаиләндә урап узмый. Көнчыгышка таба хәрәкәт иткән эшелонда 3 яшьлек энеләре вафат була. Ул чакта бабай да бар иде, әти иде. Үш апам бар иде.
Никеш барыдылар. Бүйік отан соғышын Красноярск районының түн яғында Вельма поселогында қоршаула қойлы. 1942 жылда 17 яшлік әсхәтті Мәскеу харби инженер күлігетіне жіберлі. Сержант звани салы. Доброволец болып, ұдым нетеменде. Бір-бір повескіні мазарына көтмесе, нетмесе. Соғыш отында 6 ойды оғып бітірге. Күнбатыш фронтта, Брянск, 2-ші Белоруссия фронтларындағы соғышларда разведка түркімінде қатнаша қоғарман. Соғышта туған тіліңде сөйлешуші кішіні шырату, «Йоқын жон тауы» деген сөз. Полкларының құжалық ұзводында қызмет етуші Башқұртыстан егіті Мехамет Ибрахимов «Йоқын тұстына әуірлі Әсхәт Әсхәрұлының». Олар өзара келіші түзі, «Исен қолсақ, ойырылмайыншақпыз. Мехаметтің әти әнесі яшаған Уфада орнашашақпыз» деп сөйлешелер. Ол менен дұррақ еді, мен разведка кеткес қойтума бірінесе, шында нетіп тұрайды, күтіп тұрайды енді. Жиңу күнін Мәскеу яндағы госпитальдердің бірсінде қоршылы герой. Разведчик болып 1053 күн өткергеннен соң, ике батырлық үшін медалі, бірінші дәрежедегі қызыл йылдыз һәм Бүйік Отан соғышы орденлары һәм 4 яра білен Красноярскіға исен-сау әйленіп қойта. Олар бік әбірәдөлісін, бік күңілді болды. Әтеке әтілерің күрішкес, 45-ші йылының сентябрі, Август одақлары болғандар менен Уфада ешім. Уфа қоғарман үшін өз шәһәріне әйләне. Әтиен есін мұнда көшіре ол. Табиб бола, онлар медицина институтында ашылы, фәнни текшіріну секторы білен жетекшілік еті. Средний медицинский училище біткеш, мені жібердер Министерство здравоохранения ашырға. Дини ғайләдә үскән Әсхәткә соғышта ауыр яраланған кешегә иптәшләре жиылып бергә дұға оқығаннары тирән тәсир итә. Өлкенәйгәш Ихлас мәчетенә еш йөри, тора-бара мәтәвәләт әзәсе булып китә. Шундый кешеләр була, үзләре матур. Була сүзләре матур. Ләкин була шундый кешеләр, үзләре дә, сүзләре дә, гамәлләре дә матур. Ул үзенең иҗады белән мәхәлләбезне, халкыбызны Ихласны ойлардан йылдызларға көтерген бір шахыстыр. Білімге ұқуға ұмтылған Әсхәт аға өзі де бихисап китап авторы. Дусты Фәуәрис Мәксютов сөзлерінше, бүгінгі күнде де ол оқыл қызметі білен армы-талмы шығылләне. Ол 99 яшында да әлі ұзақы китабын шығарды. 99 яшында. Шыңа көре ол мені енді мен мені соқланам аның үшченлігіне. Ол бір ішіне башласа, оны тәмәмламайша ол ял итә белмей. Біз келгенде дә үткәннәрне байқап китап язу, рәсем төшерү белән шөгыльләнә иде татарның батыр улы. Киләчәк буынга идер сүзе бараның. Сәләмәт тормыш алып барырга, спорт белән шөгыльләнергә, тәмәке, аракы белән мауыкмаска ди ул. Институт, университет бирә направление. Кеше ғұмыр буенча оқырға тиеш. Ғазаплар һәм қорқынышлар минем йөрәгемне қырыс итмәде. Әгәр Аллаһ минем тормышымны сакласа, мин кешеләргә ярдәм итәчәкмен дип уйладым, ди 100 яшәр. Һәм ул үз сүзенә тугры кала. Хезмәте белән дә, җылы сүзе һәм иҗаты белән дә бүген дә күпләр өчен маяк булып яши. 79-нчы җиңү бәйрәмен каршылаучы каһарман Әсхәт Минхаҗетдинов. 9-нчы май җиңү көнендә җиңү паркына Уфа халкы иңне иңгә куеп, көчле дулкын булып җыелдылар. Шәрәфле кунаклар арасында Артур, Альберт улы, Шайнуров, Гали җанаплары бар иде. Для нашего народа, для всей страны этот день достался дорогой ценой. И сегодня мы вновь видим, что фашистская гидра, которая объединилась с Объединенным Западом, со странами НАТО и Соединенными Штатами объявили тотальную войну. Войну на уничтожение нашей страны. Страны НАТО настроены на то, чтобы поработить нашу страну, поставив ее на колени и разорвать ее на части. Но наш многонациональный народ, который всегда объединялся в трудные годы испытаний,
даст в очередной раз отпор нашему врагу. С днем великой победы! Тантаналы шара Уфа района Зубова бистасының мәркәзендә дә дәвам итте. Бәйрәм көнендә Зубова халкының өлкәннәре, кешеләре, сабыйлары, төрле конфессия кешеләре бердәм булып җыелдылар. Һәм алар дугаларында без бер булыйк, тере булыйк, эре булыйк, гамәлдә һәм фикердә бер булып гомер кичерик, диделәр. Бу җәһәттән Зубова авылы хакимият башлыгы Роберт Халил улы халкыбызны тәбрикләде. Кадерле дуслар, котлышым килә сезнең шул зур бәйрәм белән. 9 май көне День Победы безнең күңелдә елдан елуга килеп искә алып, благодарственные сүзләр әйтәсе килә безнең корт атларга, корт әтәләргә, нәнәләргә, кем участвует кем бу великий сугышта. Бу бәйрәм бөтен халыкны сплощать итә, дуслаштыра. Кемнәр тере калган әле безнең көнгә хәтлек әйтәсе килә аларга тозалык, телисе килә тозалык, исәнлек. Безнең балаларга постоянно передавать итеп, балаларның балаларына огнатып, күрсәтеп, сөйләп, гелдә искә алып, примерга куеп, шулай яшәргә язсын, иптәшләр. 9 май җиңү көне. Аның фазилеты хакында саллы сүзләрен хатын-кызларыбыз әнә шулай бәян итә. Бүген ислап та кызганыс та бер яктан күңелле байрам. Менә ошо 9 майны искә алганда һәр вакытта күзгә ниндәйдер яшьләр туа. Чөнки безнең олатайларыбыз, атайларыбыз ошо сугышта катнашканнар. Сугышта катнашып, каһәрләре кайтмай калганнар. Һәм әлеге көндә дә безнең өләсәйләребез көтеп яшәйләр алды. Һәм менә әлеге вакытта барганда да махсус хәрби операцияла безнең егетләребезнең катнашуы ошо сугыштың ниндәйдер бер дәвамы булып тора инде. Шуның өстендә күңелгә нык. Конечно, авыр да байрам, бер яктан куанычлы байрам. Мин теләр идем бөтен халыкка, милләттәшләремә дөньялар тыныч булсын. Алла безне бер вакытта да үзенең ярдәмендән ташламасын. Һәм һәр вакытта бергә булайык, бердәм булайык. Һәм тыныч күк йөдеп барыбызга байрам менен тугандар. Бүгенге программабыз җаннарыбызга рәхәт, тәннәребезгә сихат бирсен дип. Без бер вакыт җиңелмәдек, җиңелмәбез дә инде дип тәмам итәбез.